Hürmetli Kongres delegatlары, қадірлі қонақлар, ғазиз қардашлар. Бүгін біз Бүтін Дүния Татар Конгресінің 3-ші құрылтайына жиылдық. Бірінші құрылтайдан соң 10 ел ғұмыр узған. Шушы вақыт ішінде Бүтін Дүния Татар Конгресі Россияның түрлі төбәкләрендә, дөньяның түрлі илләрендә яшәүче милләттәшләребез арасындағы bağlanışlarını nығытты. Татарстан Республикасының абруен бүтін дүнияға танытырға, милли мәнфәғәтләрне якларга, татар халкының мәдәниятен үстерергә, қан кардәшләребезне берләштерергә ярдәм итте. Шуны раслап, республикабызның төп законында Татарстан Республикасы күп милләтле халыкның һәм татар халкының ихтиярын чагылдырда дигән нигезләмә урын алды. Бүгінгі құрылтай Россия Федерациясы үсешінің яңа этабында федераль үзәк белән регионнар арасындағы сәяси процессларның яңа шартларында үзара вәкаләтләр бүлешүнең яңа алымнарын изләгән һәм Россиядә халык санын алуга әзерлек барган чорда уза. Шуңа күрә куелган максатларыбызга ирешүдә халкыбызның рухи бердәмлеге безнең уртак бурычыбыз. Biz яңа 21-нче гасырга кешелек тарихына зур өлеш керткән халык. Буларак аяк бастык һәм киләчәккә дә ышаныч белән карыйбыз. Тарихи ватаныбызда милләт язмышы турында сөйләшү зур вакыйга булыр дип чын күңелдән ышанабыз. Хөрмәтле делегатлар, кадерле кунаклар. Бүген сезне Россия Федерациясының алга киткән төбәкләренең берсе күп милләтле Татарстан, 1000 еллык шал тарихлы Казан, газиз ватандашларыбыз сәламли. Сезнең барыгызга да туган халкыбызның язмышын кайгыртып, Ирак алларны якын итеп, шушы форумга килгәнегез өчен зур рәхмәт. Бүтән дөнья татар конгрессының 3-нче құрылтайына барлыгы 562 делегат сайланды. Безнең форумга Германия, Швеция, Америка Кушма Штатлары, Türkiye, Finlandiya, Çekiya, Azerbaycan, Belarusya, Kazakistan, Ukrayna, Uzbekistan, Baltik bu illerinden, şulay uq Россия Federasyasının 50'ye yakın tübəgindən vakiller jiyildi. Kongreska delegat itib, Tatar Şaymeyev, Башкортстан Республикасы Президенті Муртаза Губайдуллаулы Рахимов, Башкортстан һәм Татарстанның халық артисткасы, Россияның от казанган артисткасы Фарида Кудашева, Татарстан Республикасының халық язучысы, Тукай премиясы лауреаты Нурихан Фаттах, Тукай премиясы лауреаты композитор Алмаз Манасыпов, Татарстан һәм Казакстан халық артисты, Тукай премиясы лауреаты дирижер Фуат Мансуров, Россияның мөфтиләр шурасы рәисе, Россияның Европа өлеше мөселманнар дәния назараты рәисе Равил Гайнетдин, Россияның үзәк Европа өлеше мөселманнары дәния назараты рәисе өлкән мөфти Талгат Таҗетдин, Татарстан Республикасы мөселманнары дәния назараты рәисе мөфти Гусман Исхаки, Россияның Теннис Федерациясы президенты, Халыкара Олимпия комитеты ағзасы Шамил Әнвәрулы Тарпищев, һәм җәмәгать гаепләмәссез башка бик күп билгеле танылган абруйлы кунакларыбыз, аларны бөтенебез сәламлибез. Бүтін Дүния Татар Конгресінің 3-ші құрылтайына келген мұхтәрәм ватандашлар һәм кунаклар. Оештыру комитеты һәм Бүтін Дүния Татар Конгрессы башкарма комитеты исеменнән
Сезнең барыгызны да Татарстан җирендә сәламләргә һәм зур уңышлар теләп, 3нче Корылтайны ачык дип белдерергә рөхсәт итегез. Кадерле дуслар, бүген Казанга җыелган делегатлар арасында туган көннәрен бәйрәм итүче делегатлар бар. Без аларны тәбриклисебез килә. Арада профессор, Башкорт дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты укытучысы Поварисов Суфиян Шамсиддинов улы. Тәбриклибез туган көнегез белән сезне. Һәм Борисовская авыл хуҗалыгы предприятиесе җитәкчесе, Түбән Новгород өлкәсе, Россия Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Салихҗанов Рамил Әхмәт улы. Туган көнегез белән сезне. Хөрмәтле делегатлар, кадерле кунаклар, кичә делегация вәкилләренең киңәшмәсе булды. Анда Конгресска һәм аның эш органнарына багышланган мәсьәләләр каралды. Конгрессның көн тәртибенә куелачак материаллар белән танышкансыздыр. Алар сезгә таратылды. Ул документлар арасында Конгрессның эш органнары, секретариат, мандат комиссиясе, исәпләү һәм редакция комиссияләренә калган тәкъдимнәр бар. Мин аларны аерым-аерым тавышка куярга тиеш. Алыгыз әле кулларыгызда бардыр. Секретариат оештыру турында карар кабул итәргә кирәк. Аның составын төрле яктан безнең вәкилләр белән киңәшләшеп төзедек һәм сезнең игътибарга рәхим итәбез. Бар шундый тәкъдим, менә делегатлар вәкилләренең исеменнән тәкъдим ителгән составны секретариатка сайларга. Юкмы бүтән төрле уйлар? Кем шуның белән риза? Делегатларны кулларыгызны күтәрүгезне сорыйм. Дөрес, менә мондый мандат белән тавыш бирергә кирәк.
Каршылар юк, секретариат сайланды. Бик зур рәхмәт. Мандат комиссия составы тәкъдим ителә. Шул ук уйлар белән төзелгән, кичә вәкилләр белән киңәшләштек. Каршылар булмаса, мин тавышка куям. Кем мандат комиссиясе белән составы белән ризалаша һәм сайларга риза, мандатларыгызны күтәрергә сорыйм. Тавыш бирүегезне сорыйм. Төшерегез. Кем каршы, битарафлар юк. Бик зур рәхмәт. Мандат комиссиясе да сайланды. Исәпләү комиссия составы буенча ниндидер икенче башка төрле тәкъдимнәр, өстәмәләр юкмы? Юк. Кем бу тәкъдимнәр белән килешә һәм исәпләү комиссиясын сайларга дигән фикердә, мандатларыгызны күтәрергә сорыйм. Тавыш бирүегезне сорыйм. Төшерегез кулларыгызны. Кем ризасызлык күрсәтә? Юк, битараф делегатлар юк. Бик зур рәхмәт. Исәпләү комиссиясе да төзелде. Һәм вәкилләр киңәшмәсенә тәкъдим иткән редакция комиссиясе составы буенча нинди фикерләр бар делегатларның? Тәкъдим бар сайларга хукук берергә эшләсеннәр. Кем шуның белән риза, мандатларыгызны күтәрегез. Рәхмәт, төшерегез. Кем каршы? Юк, битарафлар юк. Бик зур рәхмәт. Редакциясе комиссиясында төзедек. Шулай итеп, 5-нче курултайның барлык эш органнары да сайланды. Конгресс секретариатының мандат, исәпләү һәм редакциясе комиссияләренең үз вазифаларына керешүләрен мин сорар идем. Секретариат биредә беренче рәттә, кирәк очракта 8-нче бүлмәдә эшләр, кирәге чыкса. Мандат комиссиясе 111-нче бүлмәдә эшләр, исәпләү комиссия 108-нче бүлмәдә, редакция комиссиясе шулай ук 111-нче бүлмәдә эшләячәк. Хөрмәтле делегатлар, кадерле кунаклар, бөтен дөнья Татар конгрессының пленар утырышына устав нигезендә түбәндәге көн тәртибе тәкъдим ителә. Ул кичә делегация вәкилләре киңәшмәсендә шулай ук төрле яктан каралды һәм хупланды. Беренчесе, бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитетының хисабы. Икенчесе, контроль ревизия комиссиясы хисабы. Өченче, бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитетының яңа составын сайлау. Дүртенче, контроль ревизия комиссиясын составын сайлау. Әлеге көн тәртибен тавышка куярга рөхсәт итегез. Кем моның белән риза, мандатларыгызны күтәрергә сорыйм. Рәхмәт. Төшерегез. Шулай иттереп көн тәртибе дә безнең конгресс исеменнән хупланды. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле конгресс делегатлары, безгә регламент турында килешергә кирәк сезнең белән. Бергәләп. Докладчыга 30 минутка, калган күпме була? 40 минут. 35 минутка килешсәк шәп булыр иде. Да 40 минут урысча әйткәндә, 40-ка хәтле. Калган чыгыш ясаучыларга 7-шәр минут. Нигә дигәндә безнең исәп инде кем әзерләнеп килгән чыгыш ясыйсы килә, 7 минутта үз фикерләрен туплап әйтергә мөмкинлек була, һәм күбрәк чыгыш ясаучылар тавышын, тәкъдимнәрен ишетергә исәп бүгенге курултайда. Сорауларны секретариатка язма рәвештә бирү сорала. Һәр сәгать ярым сайын 15 минутка тәнәфес булыр. Пленар утырышны бүген тамамларга дигән тәкъдим бар. Шушы тәкъдимне тавышка куям, икенче тәкъдимнәр булмаса. Кем шушындай регламент белән килешә, мандатларыгызны күтәрегез. Төшерегез. Кем риза түгел? Юк. Битараф кешеләрдә делегат арасында юк. Бик зур рәхмәт. Шушындай регламент нигезендә эшләргә үзебез килештек. Хөрмәтле делегатлар, көн тәртибенә кергән мәсьәләләрне, аларны караганчы, чыгыш ясау өчен сүзне Татарстан Республикасы президенты Минтимир Шәрип улы Шәймиевка бирергә рөхсәт итегез.
Җайлы шулай килик әле. Хөрмәтле милләттәшләр, кадерле кунаклар, 5-нче Бөтендөнья татар конгрессы делегатлары, уважаемые делегаты и гости нашего конгресса. 10 ел элек без, татарлар, үз тарихыбызда беренче мәртәбә бөтен җир шарыннан Казанга җыелдык. Бер-беребез белән очраштык, күрештек, татарның милләт буларак исәнлегенә шандык. Дулкынланып, горурланып туган телне җырладык. Без җиргә җыелып, бер җырны бергәләп җырлый алганбыз икән. Димәк, авыр заманнарда милли үз аңыбызны югалтмыйча, бер-беребез белән бәйләнешне, телебезне, мәдәниятебезне саклап кала алганбыз. 10 ел элек безгә конгрессның җыелу факты мөһим иде. Беренче конгресс Бөтендөнья татарлар конгрессының башкарма комитетын оештырып, үз бурычын үтәде. Башкарма комитет үз эшчәнлеге белән өметләребезне аклап килә. 5 ел элек 2-нче Бөтендөнья конгрессында без үзебезнең милли проблемаларын тикшердек һәм алдыбызга милләтебезне һәр яклап үстерү бурычы куйдык. Ул чакта Татарстан тотрыклы үсеш чорына кергән иде. Татарстан үзенең статусын билгеләде. Федераль үзәк белән шартнама төзеде. Дөньяның кайбер илләрендә республиканың вәкиллекләре барлыкка килде. Демократия татарларга бәйсез дәүләтләр берлеге илләрендә, Россия Федерациясендә тупланып яшәү урыннарында тормышларын үзләренчә җайларга мөмкинлекләр ача. Татар телен, культурасын, динен торгызу башланды. Нәкъ менә шул чорда республикада төпле милли сәясәт һәм икътисад реформаларын гамәлгә ашыруның халыкка кулай юлларын сайлау нәтиҗәсендә Татарстанның абруе күтәрелде. Иң мөһиме, хакимият структураларында һәм башка халыкларда безнең милләткә карата ихтирам артты. Быелгы 3-нче конгресс бөтенләй яңа шартларда уза. Татарлар төрле төбәкләрдә үз оешмаларын булдырдылар. Мәктәпләр, клублар, күп санлы газеталар барлыкка килде. Узган чор ичендә татар эшкуарлары ныгыды. Аларның күбесе татар мәдәниятенә ярдәм итә. Федераль закон нигезендә татарларның милли мәдәни автономияләре бөтен Россиядә төзелде. Бу куанычлы хәл. Әмма ул бер үк вакытта татар дөньясына заманча кыруны да таләп итә. Минем фикеремчә, 3-нче конгрессның төп бурычы татар халкының бердәмлек ныгыту юлларын билгеләү. Яңа 21-нче гасыр илләргә һәм халыкларга карата кырыс һәм таләпчән. Без ул таләпләргә лаеклы җавап бирергә, үзебезнең башка милләтләр белән бергә бер баскычта турып сөйләшә алуыбызны исбат итәргә тиешбез. Глобаллашу процессы дөньяның барлык илләрендә дә каршылыклы вазгыять тудыра. Бер яктан, әлбәттә, моңарчы күрелмәгән чиксез мөмкинлекләр дә ачыла. Спутник телевидениесе яки интернетны гына телгә алуда җитә. Алар ярдәме белән бөтен Евразия континентына таралган татарлар бер-берсе белән һич каршылыксыз аралаша ала. Әмма шул ук вакытта глобаллашу милли үзенчәлекләрнең югалуына, төссез масса культурасының тамырын җәюенә китерә. Дөнья ташкынына кушылып юкка чыкмас өчен глобаллашуның өстенлекле якларыннан үз милли тамырларыбызны югалтмыйча файдаланырга кирәк. Без һәр кайсыбыз үз иленең гражданы һәм дөнья гражданы, әмма барыбер татар булып калырга тиешбез. Глобаллашу дәврендә безгә иң элек үз республикабызны, үз дәүләтчелегебезне, үз конституциябызны саклап калырга кирәк. Чөнки тел һәм культура үсеше өчен тиешле структуралар бары тик Татарстанда гына бар. Дәүләтчелегебез булса, халкыбыз да исән калыр, телебез дә сакланыр. Шул ук чакта әдәбиятыбыз да, сәнгатебез дә, тарихыбыз да, мәдәниятебез дә алга китәр, гырыф-гадәтләребез дә яшәр. Гомуми проблемаларны хәл итү максатында безгә кардәш халыклар иң элек башкорт туганнар белән бергәләп эш итәргә кирәк.
Безнең тамырлар уртак, тарихыбыз үзенчәлекле охшаш, телебез дә, мәдәниятебез дә бер үк. Бер-беребезне аңлар өчен безгә тылмаш кирәкми. Язмышларыбыз шул кадәр тыгыз үрелгән ки, арабызга шик тә сузып булмый. Һәм моның кирәге дә юк. Хәзерге бүлгәләнү заманы түгел, халыкларыбыз өчен хәл иткеч уртак гамәлләр заманы. Безнең халыклар бүген ничек бар, шулай калсыннар. Ләкин яңа дәврдә лаеклы яшәр өчен безгә тагын да якынаю һәм уртак фикердә булу гаять зур әһәмияткә ия. Тугандаш Башкортстан Республикасында яшәүче татарларның күп санлы делегациясен Башкортстан президенты Муртаза Гобайдулла улы бу омтылышларыбызның чын барлык тормышка ашачагына бик зур өметләр уята. Федерализмнан башка киләчәге юк. Бүгенге мәртәбәле җыен бу мәсьәләгә үз карашын ачык белдерер дип уйлыйм. Татарстанның киләчәктә дә республика булып калачагына бер кемдә дә шөбһә булырга тиеш түгел. Без Татарстан Федерациясының ике дәүләт телле һәм халыкара баганышларны гамәлгә ашыручы субъекты булып тора дип яздык. Конституциянең яңа редакциясендә 14нче мадда барлыкка килде. Аның буенча республика Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең милли мәдәнияте, теле үсешенә, милли үзенчәлекләрен саклауга ярдәм итүне үз өстенә алды. Өлкәдә уңай гамәлләр белән бер рәттән тискәре күренешләр дә очрый. Бу турыда уйлану зыян итмәс иде дип саныйм. Беләсезме, мине нәрсә борчый? Исламның көчәюе аерым мәхәлләләрнең, имамнарның, мөфтиләрнең үзенчәлекле мәнфәгатьләрен китереп чыгарды. Алар һәм вакыт бер-берсе белән сүзгә керешә башладылар. Минемчә, менә мондый хәлләр милләтнең, мөселманнарның бердәмлеген чынлап та турып какшата. Милли мәнфәгатьләрен ниндидер төркем мәнфәгатьләреннән яки шәхси тәкәббәрлектән үстен куярга кирәк. Конгресс бу күңелсез күренешкә битараф кала алмас дип уйлыйм. Үз чиратыбызда без Россиядәге исламның абруен күтәрүгә ярдәм итәчәкбез. Без Казанда Кол Шариф мәчетен төзибез һәм шул ук вакытта Благовещение соборын төзекләндерәбез. Безнең принцип диннәр арасында тигезлек саклау. Моның белән без исламның толерант һәм тынычлык яклы дин булуын дәлиллибез. Казанда Россия Ислам университеты оештырылды. Аңа җәдитчелек традицияләрен дәвам итү бурычы йөкләнә. Россия мөселманнары арасында Казанның абруен күтәрү, халыкыбызның бердәмлеген ныгытып кына калмыйча, татарларның илдәге иҗтимагый процессларга уңай йогынтысында көчәйтер дип шанам. Кайбер төбәкләрдә төрле татар иҗтимагый оешмаларының үзара тынышмавы да мине борчый. Әлбәттә, татар оешмаларының күп булуы бик әйбәт. Чөнки кешеләрнең мәнфәгатьләре дә, мөмкинлекләре дә төрле. Һәр кем милли ихтыяҗларын шулардан чыгып канәгатьләндерә. Милли оешмалар шуның өчен дә оештырылдылар. Әмма шәхси мәнфәгатьләрне үстен куеп, юк-бардан ыгы-зыгы китереп чыгару сыйфаты бер милләтне дә бизәми. Әйтер идем, бигрәк тә чит төбәкләрдә яшәүче татарлар мондый гамәлләр белән үзләрен башка халыклар алдында хур итмәсеннәр иде. Татар барда хәтәр бар диләр. Безгә бүген бу әйтемнең уңай мәгънәсен ныгыту отышлырак булыр дип саныйм. Ләкин моның өчен төркемнәргә бүленеп, бер-береңә каршы торырга түгел, берләшергә кирәк. Әгәр инде бәхәсләшәсең икән, вакыт түгел, җитди мәсьәләләр. Татарларны бер мәйданга туплаучы, милли гадәтләребездән иң тәэсирлесе, иң күркәме Сабан туй дип әйтсәм, моның белән барыгыз да килешер дип уйлыйм. Аның соңгы елларда дәрәҗәсе күпкә күтәрелде, кулашы киңәйде. Сабан туй әлбәттә элек-электән гомуми милләт бәйрәме иде. Әмма бүген ул Россия күләмендә танылган бәйрәмгә әйләнде. Безнең Сабан туена Россия президентлары Борис Николаевич Ельцин, аннан соң Владимир Владимирович Путинның килеп,
hürmet күрсәтүләре әлеге бәйрәмнең мәртәбәсен тагында күтәрде. Бүген безнең тарафтан Татарстан сабан туен ЮНЕСКО оешмасына тәкъдим итеп, дөньяның рухи шедеврлары исемлегенә кертү мәсьәләләре хәл ителә. Татарның мәдәни тормышы җанланып китте. Татар телендә аудио, видео язмаларының артуы да куанычлы хәл. Кыска дулкынлы радио белән бер рәттән яңа гасыр телерадио компаниясе эшли башлады. Без аңа зур өметләр баглыйбыз. Ул үз тапшыруларын Спутник каналы аша бөтен Россиягә җиткерә ала. Әлбәттә, бу телерадио компания коллективының үз эшчәнлеген оештыру юнәлешләре турында ныклап торып уйланасыбыз бар. Чөнки аларга йөкләнгән бурыч тарихи әһәмияткә ия. Яңа гасыр компаниясе Татарстанда яшәүчеләрне генә түгел, бөтен татар халкын күздә тотып эшләргә, татарларны уртак мәгълүмат киңлегенә тупларга тиеш. Милләттәшләребез үзләре яшәгән төбәкләрдә яңа гасыр тапшыруын кабул итүне оештырырга булышсалар, телерадио компания эшчәнлегенә үз тәкъдимнәрен кертсәләр, яхшы булыр иде. Хәзерге компьютерлар заманында интернет мөмкинлекләрендә киңрәк файдалану зур. Зур да, зарур да. Мәсәлән, күптән түгел оештырылган Интертат электрон газетасы Татарстан мәгълүматларын планетаның барлык почмакларында яшәгән татарларга тарата. Аның татар телендә, кириллицада һәм латин графикасында, рус һәм инглиз телләрендә чыгуы аеруча отышлы. Гомумән татар газеталарына үзләренең электрон версияләрен булдыру турында ныклап уйлар чак җитте. Бу татар теле үстерүнең заманча ысулларының берсе. Өстәвенә татарларга бер-берсе белән аралашу күпкә җиңеләер иде. Әлеге мөһим эштә республика читтә калмаячак һәм ярдәм итәчәк. Һәм җитди гамәлләр вакыты җитте. Безнең халык сәләтле, талантлы, хезмәт сөючән. Ләкин һәр вакыт шуны истә тотып, безнең көчебез бердәмлектә. Сүземнең ахырында конгресс эшчәнлегенә уңышлар, эшлекле фикер алышулар һәм милләтебезне ныгыта торган карарлар кабул итүне чын күңелемнән телим. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык, күңеллек.